Менә без инде хәзер Сабантуй фест дигән фестивалебызда, сәхнә артында һәм монда таныш йөзләр бар. Бик таныш йөзләр. Вот сез сәлам, сез кем? Чо, әйтмәгез. Сез ме җырлыйсыз шул җырны? Үпкәләсен әйдә үпкәлә. Юк. Чо, сез ме җырлыйсыз? Килә ява. Юк. Значит, мен адаштым. Мен сезне спутал, с кем-то спутал. Сез, точно. Исемегез ничек? Минем исемем Гөлназ. Матур исем. Минем фамилиям Сәфәрова. Әтиемнең исеме Миңназым, Сәфәрова Гөлназ Миңназым. Кем булып эшлисез? Табиб. Нәрсә? Табиб булып эшлим. Табиб ул врач. Беләм, табиб. Нәрсәне сез лечите? Давалыймызмы? Нәрсәне? Мин лор. Кулак. Тамагым авырта. Мине, пожалуйста, вылечите. Менә күрәсеңме? Нотаны теге озынрак итеп сузырга кирәк. Дип яхшырак. Шундук тамак авыртуың бетәчәк. Шуңа күрә бар, тот микрофоныңны, чык сәхнәгә, җырла.